Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар! Эфирда Бәхет тәме тапшыруы. Безнең бүгенге чыгарылышыбызның кунаклары, татар эстрадасының популяр җырчылары, безнең якын дусларыбыз Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм дусларыбыз! Вә алейкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле Хозур ТВ каналын караучылар, хөрмәтле кардәшләребез, мөселман кардәшләребез, милләттәшләребез, Ильяс, Алинә. Рамил, Рамилә, искиткеч күренәсез. Образларыгыз кабатланмас, шуны да әйтеп китик. Һәм беренче чиратта, мөмкин булса, Рамил, гаилә башлыгы буларак синнән башлыйк, гаиләгезнең тарихын сорар идек. Тапшыруыбызның башында гаиләгезгә, Рамил, ничә яшь һәм быелгы Рамазан ае инде Рамилә белән бергә каршылый торган ничәнче Рамазан ае исәпләнә икән? Безнең Рамилә белән кавышканыбызга, өйләнешкәнебезгә 2025 нче елда, былтыр дип әйтик, 30 нчы июль көнне төп-төгәл 15 ел булды. Безнең зур бәйрәм булды, юбилей булды, Аллага шөкер, һәм шуны хөрмәткә дип әйтик, э, Рамилә безгә зур бүләк алып кайтты безнең гаиләбезгә. Өченче балабыз туды, Аллага шөкер. Котлыйбыз. Әмин. Әлхәмдүлилләһ, өченче балабыз туды, Аллага шөкер. Шулай, э, менә 15 ел бергә Яшибез, уналтынчы ел китте инде хәзер, Аллага шөкер. Һәр ел саен менә шулай уразаны бергәләп каршы алдык. Инде яшерен батырын түгел, элек үзем генә ураза тота идем. Беренче елларны Рамил әле тотмый иде. Шулай әкренләп-әкренләп үзе дә шул мин ураза тотканны күреп, ник син дә тоткач, мин дә бит инде тота алам дип, үзе тота башлады. Башта ураза тотты, аннан соң әкренләп-әкренләп шулай намазларга басты. Хәзер инде, Аллага шөкер, биш вакыт намазда, гыйбадәттә. Әлхәмдүлилләһ, ие. Һәрвакыт башка телеканалларда, музыкаль телеканалларда булсын, мөселман образында чыгыш ясаганда мин Рамиләне уйлый идем, бу көннәр дә килеп җитәр, насыйп булса килеп җитәр, бик килешә дип. Әлхәмдүлилләһ. Рәхмәт, рәхмәт, Аллага шөкер, Аллага шөкер, ие, Аллага шөкер, теге милли, шул ук вакытта теге дини киемнәр, образлар булдырырга тырышабыз, ике юнәлешне бергә алып барырга тырышабыз, әлхәмдүлилләһ, ие. Әлхәмдүлилләһ. Рамилә, сезнең гаиләдә изге Рамазан ае ничек уза? Менә, мәсәлән, инде узган елны безнең кызыбыз Әминә дә ураза тота. Аңа инде 14 тула хәзер, февраль аенда. Икенче ел рәттән үзенең уразасын тота башлады. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ. Без уразаны мин тәмле-тәмле җимешләр җыя башлыйм. Кибетләрдән тәмле-тәмле яшелчәләр, тәмлүшкәләр җыеп, шулай иттереп әкрен генә холодильникны тутырам. Аннары инде без Коръәнне кабатлыйбыз Әминә белән икәү. Рамил турында әйтә алмыйм, ул инде егетләр белән күбрәк. Егетләр мәдрәсәсенә йөри. Без Әминә белән шулай Коръәнне кабатлыйбыз, сүрәләрне, намазларны тагын да камилләштерәбез. Һәм без менә, мәсәлән, узган елны 30 көндә дә мәдрәсәгә йөрдек. 30 көнне дә шунда ифтар. Дөрестән дә, менә кызыбыз Әминә, ул инде без аны Мәҗбүриләмибез, ул үзе, Аллага шөкер, үзе күреп, әти, әни, мин бит инде хәзер ураза тота алам, ураза тотарга тиешмен дип, уразалар тотып, үзе дә биш вакыт намаз укып, киресенчә әле безне сәхәрләргә уятып, иртәнге намазларга уятып, әти, әни, вакыт чыга, йоклап ятмагыз дип, безнең менә өйдә, гомумән алганда, дин ягыннан Әминә. тәртипкә урнаштыручы, контрольдә тотучы, ризыкларны караучы, теге, аһа, бу хәләл, бу әти менә монда составта хәләл булмаган әйберләр бар дип, хәләл булмаган еллар бар дип, менә шулай тикшереп торучы, без аның өчен бик сөенәбез. Мәдрәсәдә дә, димәк, аны дөрес укыталар, дөрес тәрбия бирәләр. Э, без аның өчен бик тә шатланабыз, сөенәбез һәм э, аның шундый тәрбиясе безнең калган балаларга да тарала. Менә шул ук икенче малаебыз Салаватка да, ул инде малай кеше буларак бераз гына шук, әлбәттә, аңа ун яшь, намазын укый, Аллага шөкер, әмма дә ләкин без үгетләгән вакытта гына, әйткән вакытта гына намазың калды бит, намаз укы әле дип әйткәч кенә. Ә Әминә инде үзе аңлап, Салаватны да контрольдә тотып, хәзер инде 7 айлык өченче Улыбызны, Мөхәммәт Әминне дә гел контрольдә тота, аны теге тәрбияләгән вакытта да ул үзенә кулга ала. Башка кешеләрдә Мөхәммәт Әмин җылап җибәрсә, аның белән җыламый. Ул чөнки догалар кылып, нәрсәдер өшкереп, нәрсәдер укып, бисмилләдер әйтеп, гел нәрсәдер укып тора ул, Аллага шөкер. Без аңа бик тә шатланабыз, бик тә сөенәбез. Гаиләдә без бергә бишәүләп Аллага шөкер намаз укыйбыз. Мөхәммәт Әмин дә укый, аны кечкенә генә, аны Сөннәткә утыртканда, аңа кечкенә генә шундый намазлык бүләк иткәннәр иде һәм түбәтәй. Әле түбәтәе башына сыймый, түбәтәй зур, чүпрәк түбәтәй киеп йөри инде теге, кечкенә түбәтәй киеп йөри. Ә намазлыгына шунда утырып, безгә карап, ул теге без яткач, ул да ята кебек, ул да. иелә кебек инде. Аллага шөкер, аны менә шул балачактан ук өйрәтергә кирәк. Бик матур исем биргәнсез, әйтеп китим әле. Мөхәммәт Әмин җырлап тора күз тимәсен. Аллага шөкер, рәхмәт, рәхмәт. Менә кайсы гаилә белән сөйләшсәк тә, Алинә үзләренең бер фишкалары бар. Менә җимешләр алып кайтам ди. Шулай бит өстәлгә менә. Хөрмәтле Хәйретдиновлар гаиләсе, хәзер тапшыруыбызның тәмле әңгәмә дигән тәмле өлешенә күчәбез. Бу өлештә без сезнең өстәлегездә сәхәрдә, ифтарда нинди ашаулар бар икән, шуны белеп китәргә теләр идек. Рамил, гаилә башлыгы буларак синнән башлык, сиңа сәхәр. Хәйретдиновларның иртәнге сәхәр өстәле нидән гыйбарәт ул, Рамил? Иртәнге сәхәрдә, Рамил әйткәнчә, җиләк-җимешләр бик күп. Аллага шөкер, без күбесенчә җиләк-җимешләр ашарга тырышабыз. Ниндидер авыр ризыклар, ничектер мин үзем дә ашый да алмыйм дип әйтик, ашыйсым да килми. Ничектер ифтарны, ифтарда күп итеп ашагач, шул ук мәчетләрдә, шул ук мәдрәсәләрдә, кунакларда ифтарда күп ашагач, сәхәрдә әллә ни күп ашап булмый. Җиләк-җимеш һәм шул Твороглар инде, эремчек, эремчек инде, эремчек шундый теге җиңелчә генә. Чәйләр, чикләвекләр. Чәй, чәй. Менә аның инде үзенең теге фирменный чәйләре бар, үзе ниндидер нәрсәдер кушып, нәрсәдер итеп шунда шулай чәй, чәй. Рәхмәт, рәхмәт, Рамил. Рәхмәт. Рамилә, ифтар өстәле турындагы сорау инде сезгә. Сезнең ифтар өстәлегез нидән гыйбарәт? Мин үзем һәрвакыт менә ифтар гына булмаса да, өйдә һәрвакыт кайнар ризык булырга тиеш. Чөнки без биш кеше өйдә. Аннары мин теге күкрәк сөте белән дә имезгәч, миңа яхшы ашарга кирәк, ныклап ашарга кирәк. Шуңа күрә мондый вакытта да, ифтар вакытында да алай аерыла дип әйтә алмыйм безнең өстәлләр. Мин һәрвакыт теге авыл кызы буларак инде камыр басам, Өчпочмаклар пешерәм, бәлеш пешерәм, мантыйлар пешерәм. Тәмле, безнең Әминәбез бик нык тәмле тортлар пешерергә ярата. Шундый баллы әйберләр пешерергә ярата. Тагын бер кат әйтеп үтәм инде, минем һәрвакыт менә ифтар өстәлендә җиләк-җимешләр, кыяр-помидорлар, чикләвекләр, конфетлар тәмле, берәр десерт пешерәбез обязательно һәм кайнар ризык. Обязательно теге первый, второй булырга тиеш дигән әйбер түгел, но бер шундый туклыклы кайнар ризык обязательно пешерәм. Рамил рәхәттә яши икән дип уйлап Аллага куйдым. шөкер. Менә бит күренә. Аллага шөкер. Искиткеч. Әйе, миннән күренә инде теге без синең белән беренче генә таныш түгел бит Әлбәттә, инде Рамил, теге әлбәттә. елдан-ел киңәябез дип әйтик инде. Сезнең эшләрегез ул һәрвакытта да кайтып кереп булмый торган эшләр. Беләм, чит төбәкләргә дә бәйрәмнәр алып барырга, чыгыш ясарга, җырларга барасыз. Рамил, Рамилә, ә чынлыкта сезнең гаиләгездә бергә авыз ачу ул еш күренеш буламы? Әллә инде ифтарларга аерым-аерым чакыралармы һәм шул чакырган урыннарга барырга туры киләме? Ничегрәк уза? Гадәттә без ифтарларда алай бәйрәмнәр, эшләр алмаска тырышабыз. Мин алдан ук әйтеп куям, бернинди концерт, банкеттыр, аның ише әйберләр булмасын. Чөнки Рамазан аенда ярамый. Әйе, Рамазан аенда төптән менә теге Гыйбадәт кылып, Коръәннәр укып, уразалар тотып, чын ураза тоту булсын иде ул. Концертларда аннары әйтәм, ансына да өлгерәбез дип. Шуңа күрә болай узган елны 30 көндә дә бергә булдык. Аллага шөкер, иә. Әй, Аллага шөкер. Әле мин узган елны йөкле идем, җиденче айда. Мин барыбер ураза тоттым. Бер көнен дә калдырмыйча. Ничектер, ни, миндә шундый курку бар, өлгермәмен кебек, ничектер, калмасын ие. Пока тота алам бит, теге авырлыгы килмәгәч тоттым. Авыр булса тотмас идем. Авырлык булмады, шуңа күрә тотып бетердем, Аллага шөкер. Менә әйтәм бит, соңгы елларда һаман бергә. Алай концерт, андый бәйрәм ише ниләр эшләр алмыйбыз. И, безнең өчен бәйрәм инде ул, менә балалар да мәктәптән кайталар да шул ук мизгелдә, әһә, безгә менә бүген без бергә ифтар үткәрәбез, кунакка барабыз, мәдрәсәгә барабыз, мәчеткә барабыз. Һәрдаим бергә, ия, мәчеткә, мәдрәсәгә баргач, әлбәттә, ирләр аерым, хатын-кызлар аерым. Э, алай булса да, шул без бергә, гел бергә, Аллага шөкер, ия. Без хәзер уен өлешенә килеп җиттек. Сезнең белән бер уен уйнап алабыз. Ә кагыйдәсе мондый. Хөрмәтле Рамил, Рамилә, без сезгә шундый сораулар бирәчәкбез. Алар тормыш иптәшегез турында булачак. Сез аларга дөрес иттереп җавап бирергә тырышырга тиешсез. Соңыннан янәшә утырган тормыш иптәшегез моңа инде дөрес җавапны әйтәчәк. Рамил, Рамилә, сез әзерме? Әзер. Әзер, әзер. Әйдәгез, гаилә башлыгы буларак Рамилдән башлыйбыз. Рамилә әзерләнә торыр. Рамил, хәләл җефетең, Рамиләңнең табынында гына була торган ризык. Ул нинди? Персональный дип әйтик. Персональный. Хосусан. Хосусан, әйе, хосусан. Шул чәй менә Аныкы гына, анарга гына хас булган ниндидер мәтрүшкә дә кушылган, ниндидер кибеттән дә алган бәлки чәйдер, ниндидер үләннәр кушылган чәй. Ул бик чәйләр җыярга ярата. Кая гына барсак та, ул һәрвакытта безнең теге дус кызларыбыз да бар, э, дус апалар да бар, шул чәй белән шөгыльләнүчеләр. Аны алардан алып, нидер ул теге микс ясый инде, микс. Алардан гына хас булган чәй. Бу аның мөһере, аның почеркы була инде. Әйе, әйе, әйе. Мин теге үзем, үзем шәхсән э, чәй эчәргә әллә ни яратмасам да, мин су эчәргә яратам. Мин э, теге табиблар әйтә бит, э, көнгә 3-4 литр су эчәргә кирәк дип. Мин алай гына түгел, мин бер 6 литр эчәмендер, 7 литр эчәмендер, гел суда, гел Аллага шөкер, су эчкәч рәхәт. Ә нәкъ менә ифтар, ифтар вакытында чәй эчәсе килә. Ул ничектер теге туклыклы бит инде, көч тә көч тә килә дип әйтик. Шуңа күрә безнең өстәлдә чәй. Ну, башкалардан аермалы буларак дип әйтик инде, иә. Һәм шулай ук җиләк-җимешләргә әйтергә кирәк, шул ук финикларны инде Рамилә, мин хәтта теге гарәп илләрендә дә ул финикларны ашаганым юк иде. Каяндыр аны табып, шундый менә теге, ничек әйтим инде, русча әйтсәк, мясистый дип әйтик инде, шундый сочный, мощныйларны алып кайта. Менә шул бер финик ашасаң да тамак туя. Субханалла, ничектер Рәхмәт инде аңа, әйе. Рәхмәт, Рамил. Рәхмәт бик зур. Бәлки ялгышамындыр, бәлки башкача әйберләр бардыр. Бу чынлап та шулай микән, Рамилә, дөресме? Хәзер белербез. Мин ничек дип әйтим, менә чәй эчсәм дә тукланам. Минем өчен чәй иң мөһим сыеклык, эчемлек иде. Чәйсез тора алмыйм. Сусыз тора алам, чәйсез тора алмыйм. Бу дөрес җавап булды инде, Рамилә. Әйе, дөрес. Рәхмәт, Рамилә. Рамилә, хәзер сорау сезгә. Сезнең ирегезнең иң яраткан ризыгы нәрсә? Кызык. Әйбәт. Ул итле әйберләр ярата. Итле әйберләр. Ир-ат кеше бит. Әйе, итле. Мантый, пилмән, шашлык, бәлеш, менә боларның барсы да бер рәткә куям. Ул итле әйберләр ярата. Рамил, бу дөрес җавап булдымы? Бик тә дөрес, бик тә дөрес. Итле менә нинди бар әле өстәп? Шаурма дисәң дә була. Әйе, анда да ит бар. Әйе, хот-дог, мәсәлән, шундый әйберләр, әйе, дөрестән дә. Монда инде сорап ятмасам да буладыр, Рамилә инде сине өйрәнеп беткәндер башыннан ахырына кадәр, име? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Чынлап та. Аллага шөкер. Әле менә яшерен батырын түгел, без теге гел юлда булгач, мин ул яктан үземне теге мактап әйтүемнән түгел, беркайчан да менә ник ашарга пешермәдең, ник ашарга юк дип андый тавыш теге тавыш чыгара торган кеше түгел. Чөнки мин аңлыйм, Рамилә ул минем белән гел юлда, без аның белән гел бергә эшләгәч, э, ул инде бөтен кая өлгермәскә дә мөмкин. Мин үзем күп очракта тәкъдим итәм, менә ярар, син инде ардың, талдың дигәндәй, кайткач ашарга пешереп торма, Әйдә берәр кая барып ашап кайтыйк, э, яки э, берәр кая заказ бирик дип, теге үзебезнең теге хәзер Алла хәзер бит Аллага шөкер, хәл хәләл рестораннар, хәләл индустрия бик э, теге үсештә дип әйтик. Альхамдулилла, ул бик зур теге сөенеч, зур шатлык. Хәләл хәзер хәләл ризыкны табырга күпкә җиңелрәк, Алла сакласын, теге хәләл булмаган ризыкка караганда дип әйтик. Хәтта теге кайсы ресторанга карама, гел хәләл, менә безнең тирәдә генә дә шуңа күрә шатланабыз, сөенәбез. Алла ярдәм итсен безнең мөселман кардәшләребезгә, әлбәттә. Рамил, киләсе сорау сиңа. Изге Рамазан аенда гаиләгездә бер-берегезгә бүләкләр бирү гадәте бармы икән? Бер-беребезгә бүләкләр бирү гадәте безнең Рамазан аенда гына түгел, безнең гомер алганда ел дәвамында бар. Ә, теге элек ничектер сюрпризлар ясарга тырыша идем. Хәзер дә сюрпризлар ясыйм, ә, әмма дә тик сюрпризны мин ә, ясарга тырышам анарга кирәкле булган әйберне. Ягъни, мәсәлән, ә, менә мин беләм, аңа ниндидер анда беләзек кирәкме, яисә бер телефон кирәкме, мин ул сораган мизгелдә үк аңа бүләк итмим. Ул онытсын, шулай вакыт узсын дип, ул инде уйлыйдыр, әһә, Рамил онытты ахрысы, миңа алмый ахрысы дип. Аннан теге һич тә көтмәгәндә дип әйтик, шул ук Ураза гаете көнне булырга мөмкин, Корбан гаете көнне булырга мөмкин, безнең кавышкан көнне булырга мөмкин, анда аның туган көнне булырга мөмкин. Шул көнне теге Һич тә көтмәгәндә, каядыр анда кием арасына кыстырып, анда теге, теге машинада калдырыпмы, аны шулай шатландырырга, сөендерергә тырышам. Соңгы арада бик булып чыга дип уйлыйм, бит чыга ошый ахрысы инде. Рәхмәт, Рамил. Җавап дөрес, шулаймы, Дөрес, дөрес, әйе. Искиткеч. Рамилә, киләсе сорау сезгә. Рамазан аенда гына тормыш иптәшегезнең сезгә күрсәтә торган игътибар билгесе бармы? Ул нинди икән? Шатлана инде без теге Рамилнең иң яраткан күренеше бездә. Менә без бергә баскач, теге намаз укыганда, теге бергә ифтар, сәхәргә торабыз. Шул вакытта безгә игътибар күрсәтә инде, тырыша. Ничек дип әйтим, шундай чәй ясап куя, намазлыкларны әзерләп куя, игътибар күрсәтә. Әминәгә бигрәк тә күрсәтә. Теге кыз кечкенә кыз Кыз бала иде, кечкенәрәк булганга күрә әйтәм инде, аңа игътибарны күбрәк бирә. Мин бит инде барыбер олырак. Бу барыбер безнең бит инде, ничек дип әйтим, Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә бөтен әйбер дә. Шуңа күрә алай игътибарны артык бирми ул безгә. Без бит моны бөтен әйберне дә, бөтен гамәлләрне дә Аллаһ ризалыгы өчен эшләгәч, показуха күрсәтми дип әйтмәкче булам. Уртача. Чынлап та, рия гамәлләрдән Аллаһ Тәгалә үзе сакласа инде. Чынлап та. Рамил, бу дөрес җавап булдымы Рамиләнең? Башка вакытлардан аермалы буларак, алар минем машинада күбрәк йөриләр. Чөнки шул ук мәдрәсәгә алып барырга кирәк. Менә мин дә әйтмәкче идем, мәдрәсәдән каршы алулар түгелме дип. Менә шул, әйе, менә шул теге анда алып бару. Алар Аллага шөкер, әйткәнемчә, өй эшләре күп булуына карамастан, шунда, мәсәлән, ифтар белән тәравих арасында өй эшләрен дә эшләп алалар. Әминә белән Салаватның, Аллага шөкер, алар беркайчан да мәктәп белән, гимназия белән аларның кыенлыклары булган юк. Уку мәсьәләсендә үзләре яшьләр эшлиләр, үзләре укыйлар. Тик менә Рамазан аенда инде алар өлгерсеннәр өчен кайвакыт тиз-тиз генә аларга ярдәм күрсәтәм үзем. Алар үзләре ярдәм сорамасалар да, мин аңлыйм, чөнки тәравихтан кайтканнан соң арып-талып, иш эшләп утырганчы, шул менә ифтар белән тәравих арасында Сәгать ярым, ике сәгать вакыт бар бит инде. Шул э, вакыт аралыгында ярдәм итәргә тырышабыз, иә. Рәхмәт, Рамил, рәхмәт. Ә Рамиләгә э, ярдәм итәргә дип, ну, ул үзе дә барысын да булдыра, Аллага шөкер. Киресенчә, киресенчә ул миңа ярдәм итә дип уйлыйм мин, киресенчә менә. Әлбәттә инде. Аллага шөкер, рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Әфәрин, бу уенны уңышлы гына үтеп чыктыгыз. Рәхмәт, рәхмәт. Хәзер Рамил Рамилә без тапшыруыбызның фәлсәфә дигән күркәм өлешенә күчәбез. Әлеге өлештә без фәлсәфә сатып алырга тиеш. Моның өчен сезгә бер мәгънәле сорау әзерләнде. Сез әлеге сорауга уйлап, күңел төбеннән бер җавап әзерләргә тиеш буласыз. Беренче сорау Рамилгә. Рамилә уйлый тора. Ураза дигән шушы изге сүз, Рамил. Ул синең өчен нинди мәгънәгә ия? Ураза. Ураза, менә минем өчен ураза. Ураза гаете, корбан гаете һәр вакытта, менә шул мин үзем Казан егете булсам да, минем әти-әни чыгышы белән Буа районы Каенлык авылыннан. Һәм ул минем өчен балачак хатирәм, чөнки мин иртүк э, дәвәти белән дәвәни, иртүк уянып, сәхәр ашаулары. Һәм ул вакытта мин әле үзем ураза тотмасам да, э, э, дәвәти белән дәвәни мине уятып, ураза гаетенә барган чакларым әле дә истә. Ул вакытта миңа 5 яшь булгандыр инде, 6 яшь булгандыр инде бәлки. Менә ул вакыттагы теге иртүк торганда менә бу койма, аннары соң кайткач менә бу теге бәйрәм коймагы ашау дип әйтик инде бит. Э, ул бит ураза гаете көнне мәчеткә барыр алдыннан ашарга рөхсәт ителә бит инде. Корбан гаете белән аермалы буларак. Менә шул ураза гаете көнне ашап бару ничектер анда ул вакытта бит әле без кечкенә вакытта зәмхәрир салкыннар иде ул вакытта. Хәзер 36 ел менә узып бара бит инде шул теге э, ул вакытта кире кайтабыз. Шуңа күрә ул минем өчен балачак хатирәм, мин бик шатланам, бик сөенәм. Әти-әнием, әби-бабам, алар теге 100% намазда булмасалар да, дини кешеләр булмасалар да, ураза тоталар иде. Ифтарлар үткәрәләр иде өйдә. Ул безнең өчен зур бәйрәм иде. Без теге кечкенә генә тулай торакта торсак та, анда 12-13 квадратлык тулай торак иде ул. Шунда бөтен туганнарны җыеп, һәр ел саен э, ифтар үткәрәләр иде, авыз ачу үткәрә. Безнең өчен инде ул авыз ачу дип әйтик инде, безнең теге татарча авыз ачу мәҗлесен үткәрәләр иде. Анда безнең э, дәү апабыз Нурлыгайна апа вәгазьләр сөйләп, Коръән аятлары укый иде. Һәм ничек тә мин аларга карап, сокланып, менә э, шуннан ук алар миндә дингә карата мәхәббәтне уятканнардыр да дип уйлыйм мин. Хәзер дә мин балаларда Балаларда шундый Рамазан аена карата мәхәббәт тудырырга тырышам. Алар менә әле бүген дә без сөйләшкәндә, э, Бу көннәрдә дип әйтик инде. Салават әйтә, әти, быел да без Рамазан аенда мәчеткә барабызмы? Мәдрәсәгә барабызмы? Былтыргы кебек. Әйе, әйтәм, о, анда тәмле ашыйбыз ди, анда балалар күп була ди, анда ди бәйрәм була дип әйтәм. Әйе, әйе. Менә без үзебез дә балаларда шундый дингә карата, шундый дини бәйрәмнәргә карата мәхәббәтне уятсак иде, тутырсак иде, Алла бирсә. Минем өчен ураза менә елга бер тапкыр килә торган изге ай ул. Мин бу менә беренче Рамадан бетә бит инде, Рамазан ае бетә, мин уже икенчесен көтә башлыйм. Чөнки менә елга бер генә вакыт бирелә ул, изгелекләр күп кылыр өчен. Бөтен шайтаннар да, русча әйткәндә, в цепи бит инде. Синең 100 процент бар мөмкинлегең Аллаһ каршында менә үзеңне күрсәтергә, үзеңнең изге гамәлләреңне күрсәтергә, намазларыңны барларга, Коръәннәр укырга, бөтен эшләрне икенче якка куеп, уразага менә күбрәк вакыт бирергә кирәк. Теге мин ач тордым гына түгел, Теге көне буе ашамыйм дип кенә түгел, ә күбрәк изгелекләр кылырга һәм бу изгелекләрне күрсәтмәскә. Бүгенге тапшыруыбыз безнең ахырына якынлашты. Рамил, Рамилә, бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен, фикерләрегез белән бүлешкәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әле шушындый матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Амин, шулай Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, Хозур ТВ каналы. Әйтергә кирәк, Хозур ТВ каналын минем туганнар да, бигрәк тә минем әти-әнием һәрдаим карап бара. Сезнең белән э, булган бер тапшыруны алар һәрдаим карап баралар. Рәхмәт, рәхмәт. Сине кабаттан күрсәттеләр, кабаттан күрсәттеләр дип, кабатлау булды дип. Бик зур рәхмәт. Шулай ук бик күп мөселман кардәшләр дә карап баралар. Э, бик тә кирәкле канал, дини канал. Андый менә теге җырлы, биюле татар, татар каналлары бик күп. Бик күп, әлхәмдүлилләһ. Ә дини канал юк. Э, шуңа күрә бик тә сөенәбез, бик тә шатланабыз. Э, безнең халкыбызга, милләтебезгә, гомумән алганда бөтен мөселман өммәтенә шундый үгет-нәсыйхәт биреп торуыгыз өчен Аллаһ Тәгалә сезгә ярдәм итсен. Җитәкчеләргә, мөфти хәзрәткә бик зур рәхмәт, бик зур эш башкарыла, Аллага шөкер. Тагын очрашулар насыйп булсын, менә шушындый тапшырулар күп булсын. Һәм безне тагын чакырыгыз. Амин, амин, Без амин, килербез. насыйп булсын. Әйе, Алла теләсә. Хөрмәтле телевизор караучыларның да исләренә төшерәм, безнең бүгенге чыгарылышыбызда катнаштылар якын дусларыбыз, татар эстрадасының популяр җырчылары, искиткеч балкып торган күз тимәсен, Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Бәхет тәме тапшыруын караганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ә без сезнең белән иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтү. Сау булыгыз!